Яхшы Коран авылы, татар халык әкияте. Өч кыз. Борын заманда яшәгән ди, бер хатын, аның булган ди, өч кызы. Бу хатын кызларымның өсте бөтен, тамаклары тук булсын ди. Көне төне эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур. Бер битләре ай, бер битләре кояш. Буйсаннары карлыгачтай сылу ди. Өч кыз бер артлы кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә бер ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә әниләре авырып киткән. Күрше урманда тиен дусты бар икән. Шуны дәшеп әйткән. Тиен дустым, барсана, кызларыма әйтсәнә, хәлләремне белергә килсеннәрче, дигән. Тиен шунда ук чыгып чапкан. Тиен барып тәрәзә капканда олы кыз кер юадыр иде ди. Хай, дип әйткән ди олы кыз. Бик барыр идем дә бит. Аңарча менә шушы ләгәннәрдәге керне юып бетерәсем бар иде шул. Тиен моңар бик ачуланган да әйткән. Алайса, син шушы ләгәннәреңнән мәңгегә аерылма дигән. Тиеннең шулай дип әйтүе булган. 2 ләгән кызны 2 яктан китереп тә кысканнар. Олы кыз егылган да шунда юк гөберле баккага әверелгән. Тиен уртанчы кызга чапкан. Уртанчы кыз бу кайгылы хәбәрне ишеткәндә җеп өрли икән. Тиенгә әйткән. Хой, әнием янына хәзер ук чыгып йөгерер идем дә бит. Менә ярминкәгә җеп өрләп өлгертәсем бар иде шул дигән. Тиен бик ачуланган да әйткән. Алайса, син гомерең буе җеп өрләп кенә тор, дигән. Уртанчы кыз шунда ук үрмәкүчкә әверелгән. Тиен тәрәзәсен какканда, кеше кызның камыр баскан чагы икән, ул бер сүз дә әйтмәгән. Камырлы кулларын да сөртеп тормаган. Чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кеше кызга әйткән. И сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләрне бәхетле ит. Аларга куаныч та, юаныч та бул. Кешеләр дә сине сөерләр. Синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар, дигән. Кеше кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән, халык аны бик яраткан ди.